Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр, хөрмәтле мөселмандар. Белүегезчә, әлхәмдүлилләh, Мөхәррәм аена ислам дине календаре буенча, хиҗри календар буенча караганда, Мөхәррәм аена яңа елга аяк бастык. Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәндә әйтә, 12 айдан 4 ай ул харам айдар ди. Шуларның береһе ул Мөхәррәм. Мөхәррәм нимәне аңлата ул? Мөхәррәм харам һүзеннән килеп сыккан һүз, уның асылында харам дигән һүз, харам айдардан һанала. Чөнки был айда эшләнгән изгелектәр Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең алдында тагы ла күп савапларга ия була. Һәм дә был айда эшләнгән насарлыктар Аллаһ Субхана ва Тәгалә алдында зур гөнаһка бату ихтимал. Шуга ла был айда күбрәк изгелектәр кылырга, насар гадәтләребезне тагы ла ныграк арындырып торырга һәм эшләмәскә тырыша һәрбер мөселман инде. Һәм дә был айның нинди үзенчәлекләре бар? Был айда Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям шундай һүзләр әйтә: "Афдалус сиями баъда Рамадани шахруллаһи Мөхәррәм" ди. Иң яхшы ураза Рамадан аеннан һуң ди, ул да буһа ди, Аллаһтың айы ди, Мөхәррәм аенда ди инде. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгалә Мөхәррәм айын Аллаһтың айы ди. Әлбәттә, бөтә айдар да Аллаһтыкы, ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә был айды үзенчәлекле һәм саваплы эшләнә. Һәм дә Аллаһтың айы дип хәдисләрдә әйтелә инде. Һәм дә был айда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте буенча без Гашура көнендә ураза тотабыз. Гашура көне ул Гашара һүзеннән алынган һәм дә аңлата 10-нчы көн дигәндә. Ягъни 10-нчы көнен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте буенча ураза тотып, изге гыйбадәтләр менән үткәрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мекка калаһыннан Мәдинә калаһына күчкәндә, яһудларның ураза тотуын күреп һорай: "Ни өчен һез был көндә ураза тотаһыгыз?" ди. Һәм дә уга яуаплайлар: "Был көндә Муса галәйһиссәлам һәм дә уның Исраил халкы фараондың золымлыгыннан коткарылды" ди. Шуга ла без ди ураза тотабыз ди, шөкер итеп ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундай һүзләр әйтә: "Фә-әнә әхәккү би-Муса минкум" ди. Мин ди хаклырак ди Мусага караганда һездән ди инде. Шуга ла ди, мин үзем ураза тотам ди, һәм дә мөселманнарга фарыз итте был көне ураза тотырга инде. Һәм дә мөселманнар был көне ураза тотты, ләкин улардан аерылыр өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, икенче елга хәтлем яшәһәм ди, 9-нчы һәм 10-нчы көн ураза тотырмын дигән. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям икенче елга хәтлем яшәп өлгермәй, Аллаһ Субхана ва Тәгалә уны үзенә ала һәм дә мәрхүм була инде. Шуга без мөселманнар Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча 9-нчы һәм 10-нчы көн ураза тотабыз инде. Кемнең хәленнән килә 9-нчы, 10-нчы көн, ләкин 10-нчы һәм 11-нче көн тотырга була инде. Шуга ла Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның икенче бер хәдисендә әйтелә: "Мин ди ышанам ди, Гашура көнендә бер генә көн ураза тоту, ул ди бөтә үткән елдың ди гөнаһтарын ююына сәбәп булыр" ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуга ла был көндә шөкер итеп Аллаһка уразалар үткәрәйек, изге гамәлләр кылайык. Аллаһ Субхана ва Тәгалә был айда тоткан уразаларыбызны, изге гамәлләребезне кабул итһен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.